Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Яз җитеп, кыр эшләре башлангач, күпләребезнең телендә сабан сүзе булачак. Бүгенге тапшыруда сабан сүзенә күзәтү ясарбыз. Гомум төрки сабан сүзе сабан, сука, иген, иген кыры, басу мәгънәләренә ия. Хәзерге татар телендә сабан җир сөрү коралы, камилләштерелгән сука. Сабанның тагын бер мәгънәсе сөрү, сукалау, сабан кырты, май каңгызы. Борынгы төркишәдә сабан җире уҗым, ашлык басуы. Сабан малайы сабанда дилбегә элнеп куела торган җайланма. Монда малай сүзе ярдәмче мәгънәсендә килә. Җигүле сабан бронза гасырында ук уйлап табылган дип санала. Ул вакытта әле тимер кораллар булмаган. Сабан трәннәрен дә бронзадан кыйганнар. Русларда сабан ике тәгәрмәчле, ике тоткалы, түбәнге башларына сука тимере беркетелгән, ике аяклы була. Владимир Даль үзенең мәшһүр сүзлегендә сабанны Новороссийск, Саратов, Пермь якларында очравын искәртә. Сабан сүзе рус теленә утрак тормышта яшәүче төркиләрдән кергән дип фараз ителә. Тимер трәнле болгар сабаны тирән сөрү өчен җайлы булган. Борынгы болгарлар кулланган сабанны тарихчылар Рафаэль Вәлиев һәм Җәмил Мөхәммәтшин түбәндәгечә тасвирлаганнар. Кара туфраклы далаларда ян яклары бераз дугаланып торган, тигез янлы эчпешмәк рәвешендәге үткен трәнле сабан белән сөргәннәр. Сабанны агач көпчәкле күчәргә куйганнар. Туфракның өске өлешен, чирәм җирне кайру өчен кискеч пычаклар кулланганнар. Сабанның трәне беркетелгән киң тимер трән тактасы дип атала. Агач сабанның трәненә беркетелә торган тимерне диалектта сарман диләр. Кайбер сөйләшләрдә сабан калагын карлау дип атаганнар. Сабан чуаш, мари, удмурт телләренә дә кергән сүз. Аларда ул агач кисү өчен җайланма, ас куйма, кузла мәгънәләрендә йөри. Әкренләп авылларда утрак тормышка күчә барган башкорт кабиләләре дә җир эшкәртү культурасына өйрәнәләр. Билгеле булганча, сабан, ягъни хабан сүзен алар татардан алганнар. Рифхат Әхмәдиянов сабан сүзен фарсы телендәге таш ату коралы сапан сүзе белән бәйли. Чыннан да, элекке төрки гаскәрләрдә авыр чана сыман станлы мәнҗәникларны җирдән сөйрәтеп күчереп йөрткәннәр. Татар теле диалектында сабан трәне каба, йонырли торган кабаның да вертикаль баганасын түбәнгә каратып куйсаң, сука кебегрәк нәрсә килеп чыга. Фарсы телендә сабанга охшашлы җир эшкәртү коралын гыраз дип атыйлар икән. Икешәр пар үгез тарта торган зур сабаннар да билгеле. Мәсәлән, папура сабаны, трән сабан, борынгы агач сука. Сабанда сайрашмасаң, ындырда ыңгырашырсың дигән мәкаль бар. Монда фикер читләтеп әйтелә. Яз көне иген чәчмәсәң, көзен ач калуың ихтимал дигән фикер үткәрелә. Сабанай, борынгы болгар татар календарында хәзерге май аена туры килгән. Ибне Фазлан җитәкчелегендәге илчелек Болгарга шушы матур айда килә һәм Идел буенда рәсми рәвештә ислам дине кабул ителә. Сабанай исемен Казан һәм Крәшен татарларында ир балага кушканнар. Димәк, татардагы сабан сүзнең берничә мәгънәсе бар. Тимер сука, сабан культуралары, язгы кыр эшләре. Элек җирне яз сөргәннәр. Сөрү иң авыр һәм иң күп хезмәт сорый торган эш булган. Шуңа да татарлар язгы чәчү эшләрен сабан дип атаганнар. Туй, татарча мәҗлес, бәйрәмне аңлатканга күп вакыт сабан туйны рус теленә артык гадиләштереп праздник плуга дип тәрҗемә иткәннәр. Чын барлыкта исә бу атама сүзнең өченче мәгънәсеннән, ягъни язгы кыр эшләре мәгънәсеннән алынган. Сабан туй язгы кыр эшләрен уңышлы башкарып чыгу бәйрәме, булачак уңыш, бәрәкәт һәм муллык бәйрәме. Сабан туй сүзе турында исә киләсе тапшыруларның берсендә сөйләрбез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау буллашам. Очрашуларга кадәр.